Biz bugün Urman Hocalığı Teknikum'un okul tecrübe bölüksəһендә экология дәресе үткәрәбез. Уны экологик таза yemişler hem yeşilseler дип атарга була. Безнең тормышта бигрәк тә химия, төрле яде химикатлар, гербицидлар, инсектицидлар, фунгицидлар кулланалар. Химикатларны әзрәк куллану өчен әлбәттә без үсемлекләрнең ярдәменә киләбез. Үсемлекләр үзләренең бер-берен карайлар дигән һәммә. Бөтәһелә биосинозда бер-беренә ярдәм итә. Экологик дәресләрендә укучыларга ошы үсемлекләрне күрһәтү, уларны файдалану максатын куябыз. Мәсәлән, бына ябай гына дип әйтер инек, бу һәркемдә үстерә торган тырнак гөле. Тырнак гөле яки календула был бик файдалы үсемлек, чөнки бу үсемлекләрдән төрле зыян китерә торган корттар, бүҗәкләр улардан курка. Бына тупракта була торган нематода, мәсәлән, тырнак гөле ултырткач был календуланы ул тупракта югала. Нематода ул тупракта була торган зыян курыткыч, бигрәк тә теплицаларда була торган курыткыч. Тырнак гөл нематоданы бетерергә тиеш. Шуның өчен бына улар экологик дәрестә тырнак гөлен сәсәләр. Шул ук вакытта бына әгәр дә телә дигән бүҗәкләргә каршы, мәсәлән, тәмәкене файдаланырга була. Тәмәкенең уны куллану өчен быны хутын яһарга кирәк. Кайнаган һуга кушып һәм уга тагыла кер һәбене кушып, шуның менән әгәр дә без куактарды я агачтарды һиптерһәк, төрле зыян китерә торган күп бүҗәкләр үтәре үләләр шунда.
Limonlar bunda iki türlü sort. Birisi dur sort, birisi belekay sort. Dur sortu юбилейный, belekay sortu Taşkentski. Dur sort udin bizim Başkıştan şartlarında bigrekte uңышлы итеп күрһәтте. Лимон хәзер октябрь ayında сәскә ата башлай. Гомумән лимон ел әйләнәһенә бернисә тапкыр сәскә ата һәм бернисә тапкыр вегетатив куаксалар сыгара, һабаксалар. Лимондар үсәскә аталарда, һуңнан ошондай бәләкәй генә тумалак лимондар үсә башлай әлбиттә генә. Это экологически чистые продукты получаются.